Сәлем дуслар, Шаян ТВ каналында алып баручылар һәм яшь хәбәрчеләр өчен кастинг уза. Бүген без сезнең белән иң талантлы малайларны һәм кызларны сайлаячакбыз. Сәлем кызлар, кайфләрегез ничек? Шәп. Сез бүген жюриның мәхәббәтен ничек яуларга тырышасыз? Үземне яхшы яктан күрсәтеп. Үземнең матурлыгым белән. Чыгар алдыннан сидер берәр сүз әйтәсеңме? Әйе, Диони әйткәндә, Рабби зитне гыйльмен дип әйтергә. Әгәр дә мин алып баручы булсам, мин сүземне сәлам дип башлар идем, каты кычкырып итеп. Диләрә, әзерлек ничек бара? Шәп, менә шигырь кабатлыйм. Бездән аерылмагыз. Азали, Илдар, безнең бүген бик зур бурычыбыз, без Шаян ТВ-га алып баручылар һәм хәбәрчеләрне эзлибез һәм сайлап алабыз. Бүген нәрсәләр көтәсез? Менә Илдар, син нәрсә көтәсең бүгенге көннән? Мин китәм матур, сәләтле һәм минем кебек шаян балаларны. Азали, син? Мин эмоциялар күрәсем килә, ашык балаларны күрәсем килә, аларның гадилеген күрәсем килә. Димәк, кемне беренче булып чакырабыз? Кызнымы, малайны? Малайны. Малайны. Кызны. Аңлашылды. Әйдәгез суйфа уйнaymiz. Әйдә. Әйдәгез. Кем җиңә? Шуны чакырабыз. 1, 2, 3. Менә кызны беренче булып чакырабыз. Рәхим итегез, без сезне көтәбез. Сәлам, кызлар. Сәлам. Сәлам. Таныш булыйк, мин Азали. Миңа 14 яшь, мин Шаян ТВ-да беренче тапкыр әз генә дулкынланам. Ләкин хәзер үзем турында әз генә сөйләп китәм. Мин тирә яктан үсәргә тырышам, бим, йөзәм, волейбол белән шөгыльләнәм, фотоларга төшәм, актриса булып уйнап йөрим. Сәләт һәм Сәләт Казан клубы активисты. Барлык мәктәп чараларында активист буларак уйныйм. Биюгә йөреп урыннар яулый алдым. Күптән түгел мин модель актерлык мәктәбенә йөри башладым. Төрле брендлар өчен фотоларга төшәм, бу миңа бик ошый. Фәннәрдән килгәндә биология һәм химия дәресләрен яратып, кызыксынып өйрәнәм. Чөнки киләчәктә врач та булырга хыялланам. Барлык чараларда катнашам, миңа үзем турында сөйләргә, үземне сынап карарга бик ошый. Шуңа күрә мин Әйдә Шаир Казан лигасында катнаша алдым. Сәхнәдә мин үземне бик бәхетле тоям. Шуңа күрә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бар яктан да сәләтле, миңа калса алкышларга гына туры. Алкышларга кирәк. Менә син әйттең, йөзәсең дә, син спорт белән шөгыльләнәсең, яхшы укыйсың, сәхнәдә чыгыш ясыйсың. Шулай да менә киләчәктә нинди һөнәрне сайлар идең менә шушы эш юнәлештән? Әз генә дә врач буласым килә, хәзер талантлы кеше булырга. Аңладым, сәхнәдә чыгыш ясаучы врач булырсың инде. Илдар, синнән сорау. Минем сорау шундый, син Шаян ТВ-ны карыйсыңмы? Ие. Синең иң яраткан тапшыруларың нинди? Яшьләр тукталышы. Нинди тапшыруның алып баручысы, хәбәрчесе булырга хыялланасың? Яшьләр тукталышы. Яшьләр, димәк, яшьләр тукталышы сине Ие, көтә. чөнки яңалыкларны беренче белергә. Син беләсең бит инде, алып баручы, хәбәрче эше ул бик авыр эш. Син моңа әзерме? Ие. Азали, син үзең белән таныштырдың, хәзер инде сәләтеңне күрсәтергә вакыт. Рәхим ит. Мин хәзер Гадел Кутуйның Сагыну нәсреннән изек сөйлим. Сагындым. Бик сагындым сине, туган ил. Мин горур атлыйм, чөнки чит илдә миңа әсир булып түгел, җиңүче булып йөрим. Миңа һәр йортның капкасы, һәр өйнең ишеге ачык, ләкин берсенә дә керәсе килми минем. Мин ата-баба кырган илемдәге изге йорт турында уйлыйм һәм шунда тизрәк кайтып керер өчен Берлинга ашыгам. Берлинга мин аерылу кайгысын татымас өчен чиксез ачу белән барам. Ачуым шундый көчле, сагынуым шундый татлы ки, мин түзмим, җырлап җибәрәм. Иле ямсыз, суы тәмсез, игә кайтасым килә. Дип җырлыйм мин. Без майданга керәбез. Поляк яшьләре безне кытлап үзләренең имматур җырларын җырлыйлар. Әмма минем күңел еракта. Мин үзебезнең кызыл мәйданыбызны сагынам һәм шуннан килгән хатларны укыйм. Дусларым, кардәшләрем миннән сагынасыңмы дип сорыйлар. Мин бугазыма төер тыгыла, мин төерне йота-йота җавап язам.
Телеграм бағанасы ылы юлға маяқ ул. Сағынасымы деп сұрайсыз. Сағынмаған, қая ул? Рәхмәт, афәрин. Бик әйбәт сөйләдең. Менә күренеп тора, зур текстларга әзер. Азали, алып барышның, хәбәрченең хәтере бик яхшы булырга тиеш. Без моңа инандык, аны күрдек, сәләтләреңне дә тикшердек. Әмма шулай ук журналист интервью ала белергә дә кирәк. Шуңа күрә 3нче биремгә күчәбез. Ул да булса интервью. Рәхмәт. Азали, синең алып баручы булырга нинди беренче адымнарың булды? Беләсеңме, мин кичкенә чактан шигырьләр сөйләргә, менә синең кебек шигырьләр сөйләргә, сәхнәдә чыгыш ясарга ярата идем. Һәм минем әлеге сәләтемне күреп, минем беренче укытучым Кадрия Рашатовна мине монда Шаян ТВ-га кастингка җибәрде. Афәрин. Иван абый, сезнең әнти-әнигез ничек сезнең эшегезгә карады? Ул моңа бик позитив карый. Һәм бала чактан менә нәрсә эшлисең, нинди юлдан барасың килә, шул юлдан бар, мин барысына да риза. Син яшь алып баручыга нинди киңәш бирер идең? Мин аларга киңәш бирәм бик күп китап укырга һәм ялкау булмаска. Менә нинди тәртипле бала үсә. Рәхмәт. Азали, менә интервьюдан чыгып, берничә киңәшләр бар. Интервьюның һәр вакыт башы белән ахыры булырга тиеш. Син башта кунакларың белән таныштырырга тиешсең һәм интервьюны тәмамларга тиешсең. Шуңа күрә шулай ук сорауны биргәндә кешегә исеме белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки менә без өчебез утырабыз, 3нче сорауны аңламадык, кемгә бирдең. Логикадан чыгып кына Азали, мин һәм Элдарга 3нче сорау булды икәнен аңладык. Алга таба да әлеге менә киңәшләрне үтәп, яхшы интервьюларны синнән көтәбез. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур сиңа. Сиңа рәхмәт. Мин әз генә дулкынландым, ләкин ул дулкынлану тиз генә бетте. Минем күп эмоциялар калды. Һәм миңа биргән киңәшләр алдагы тормышта миңа бик кирәк булачак. Я ничек сезгә, Азали? Миңа бик ошады. Миңа да. Сөйләме дә ошады, ялып та калмый. Сөйләп тә бирә алды, сорауларын да әзерләп килде. Нәкъ менә Азали кебек шәп кыз. Шуннан да үзен тота белә, миңа калса әз генә аның белән эшләп алырга була һәм инде булачак Шаян ТВ алып баручысы. Менә мин алыр идем. Мин дә алыр идем. Мин дә. Әйдәгез башта башкаларны карап алыйк. Аның сиңдә хәл итәрбез. Әйдәгез. Ә хәзер малай булырга тиеш. Ә кем булыр икән? Менә бит Илшат дип язылган. Алайса Илшатны көтәбез, Илшат рәхимит. Сәлам. Сәлам, Илшат. Хәлләр? Evet, sizin nişek? Бик әйбәт. Бездә дә әйбәт. Инде үзең белән таныштырып кит. Min Feydrahmanov İlşat İldar ola. Qozan şəhəri İdilboy rayonu 10-cı məktəbinin 9-cı klassda oxuyum. 8-ci Cevdet Feyzi isimindəki 8-ci nomerli muzikal məktəbini bitirib çıxdım. Hazır məktəbdə aktiv qatnaşam. Синеңчә, алып баручы хәбәрче нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Миңа калса ул шәп булырга тиеш, сөйкемле, сүзгә бай. Ә бездә андый сыйфатлар бармы? Бар. Илдар, синнән сорау. Илшат, минем син ушундай сорау, журналист кем ул? Журналист миңа калса ул дөньядагы бөтен хәбәрне белеп тора торган кеше. Ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Шулай сүзгә бай һәм ул һәр вакыт бөтен яңалыкларны башында тота белергә тиеш. Менә хәбәрче син әйттең, сүзгә бай булырга тиеш. Шулай ук ул 24 сәгать дәвамында һәр вакыт информация эчендә, йокласа да, ашаса да, һәр вакыт информация. Менә син әлеге информацияны 24 сәгать дәвамында кабул итәргә әзерме? Әзер. Алай булгач бик яхшы. Миңа калса инде 2нче биремгә күчәргә була, шулаймы? 2нче бирем ул сәләт. Шуңа күрә без синнән берәр өзек, җыр, бию көтәбез, рәхмәт. Мин Галиәскәр Камалның 1нче театрынан үзек куям, Хабиб Рахман ролендә. Минем ул театр дигән берне үзем дә бер күрәсем килә инде. Әле син нидә торсың дип уйламаган идем.
Ойныла жизненен кебі Ғабдырахменнер де барабыз дегеннер еді. Ей, мен әлі барам деп те әйтірге әлгірмедім. Ол кейінірге де кіріп кеттейінді. Әтті ұрышмас мекен? Біз кеткенше қайтып, қына кірсе ярар еді шәп бұла. Бір күні дұсмалы білен шәй ішерге кіргеншін, шуның ғатлық қылауымны қатты барып алды. Қатынға да әйтірге ұят дейш. Ярар, театрға баруын барыбызды, әлі кіседе барлы ақша бар мекен мүсін? Ей, мұн, 15 тиінде 15 тиын бұла 30 тиын, тағын 15 тиінде бұла 45 тиын, тағын 5 тиінде бұла 50 тиын, тағын 20 тиінде бұла 70 тиын, тағын 50 тиінде бұла 110, бір сумда 20 тиын. Бұсы іштенке бұла 2, 3, 4 сумда 20 тиын. Рахмат, бик зур. Шынада бірінші театр, ол классика, сәр. Сен оны бұлдыр алдың менімше. Шылай ма? Әйе. Мені сен бірінші театрда, бірінші театр әсерін оқыған бар ма? Оба ұят. Біраз зұр үшкеш, зұрға классқа күшкеш, сіз оны оқырсыз татар әдебиетінен. Қазірінде үшінші бірімге сен әзір деп ойлым. Біз сенен бек қызықты сұрауларны күтеміз. Сіздің юлы жатығыз ауыр еді ме? Башы. Кімге сұрау? Сізге. Меңа? Әйе. Бірінші адамдар әр уақыт ауыр бола. Әмі яныңда яратқан профессионаллардан тұрған команда болса, барысы да бек яқшы бола. Илдар, сенде дұлқылану кешілері болғаны бар ма? Әйе, менің қазірдағым бар, ләкин білмем, міне әйтім менде, мұсын менде меңа әнебі болыша. Әйті, бір меңа өзінің... Меңа да әне қар уақыт болыша. Әйе. Біздің әнелері біз ең яқшы. Әйе. Әйе. Азалдан да сұрайым. Сен өзіңнің дүнияңны нешік көресің? Мен дүниямны білмем, менің өз дүниям бар әлбәтте. Мен башқа кішілерден біраз айырман бар емен. Менімше, мен башқа кіші менен тезірек ішлейм. Сен тезірек ішлемейсің, тез ішлемейсің. Жоқ, мен шундай ғадетім бар емен. Тартып, созып, рахатланып Мен дағын азады білесің, мен дағын. Анысы көрінәйін де. Мен дағын. Менің дүниям шундай. Міне Илшат интервьюдан шығып, міне сен екі сұрау бердің, меңа Илдарға Азалиға сұрау жетмеді оқырысы. Журналистің әр уақыт үш әзір болып тұрған сұрау, үш дежурный сұрау болырға тиеш. Хәлләр нешік, нәрсе ашыйсың, ерте нешік өте, шуңа көрі әр уақыт сен әзір болырға тиеш сұрау беруге. Шылай ма? Нәрсе айтам ба? Илдар, сен нәрсе айтам? Мен көрәмеймі, сен қауышырсың екен. Нешік айтайым десен. Гүл тігінде, мұнда юрейсің, нешігенде қауышырсың. Қауышама. Біз гіне сені көрәбіз. Сен бірінші эфирға шыққанда қауышамадың. Әйе. Қазірде қауышым дейесің. Илшат, жинада қауышама барысы да алда, сен бек позитив, бек яқшы кандидат. Зұр рахмет. Рахмет, сен алғышламыран сені затамыз. Шайын балаларыны да қарарған ұтма. Илшат, рахмет, сен алғышламыран. Мен өзімні бірәз ижадырақ тұттым, ләкин барыбір дұлқылану вақытлары бар еді. Демек, алдағы қатнашушыны күтәбіз. Ләйсән Шайхиддинова, Ләйсән Рахими. Сәлем, Ләйсән. Сәлем, танышып кетсек те була. Исемім Ләйсән була минем. Миңа 15 яш. Мин хәзерге вакытта Казан шәһәренең 5-нче гимназиясендә белем алам. Яраткан фәннәрем биология һәм химия. Инде киләчәк турында уйласак, мин табибә булырга хыялланам. Уйлауымча, һәр кешенең дә яраткан шөгыле буладыр. Инде шәхсән үземә турында әйтсәм, мин җырларга да, биергә дә яратмыйм. Минем илһам чыганагым ул әдәби әсәрләр һәм шигърият дөньясы. Соңгы вакытта мин шигырьләр язып белән магъбуга башладым.
Алар бит шундый тормышка карата зур мотив бирәләр. Инде киләчәк турында янәдән әйләнеп кайтсак, мин журналист булырга хыялланам инде хәзер. Чөнки быелны минем башымдагы үзгәрешләр үзгәрде. Мин быелны конкурс конференцияләрдә катнаша башладым. Сәләт активисты буларак Сәмрух ел премиясында катнаштым. Һәм инде иң мөһиме, мин КВНда уйнадым. Бу миңа калса минем өчен зур этәргеч булды. Мин журналист буласым килә башладым. Мин гашыйк булдым бу һөнәргә. Шуның белән танышуым бетте. Бірақ сенде шул кадәр энергия, бер исәнләшергә дә өлгермәдек. Күпме информация, күпме шөгыльләрең, сәләтләрең. Беренче чиратта микрофонны кире куярга кирәк. Әйе. Һәм шәшеңне булай ал. Әйе. Чөнки камералар менә бар җирдә дә бар. Син йөзең ачык булырга тиеш. Менә киләчәктә табиб булырга хыялланасың син. Безнең кастингта икенче табиб. Шаян ТВ каналының табиблар штаты тулган. Ни өчен менә алып баручы булырга хыялланасың, хәбәрче булырга хыялланасың? Мин алып баручы булырга телим, чөнки бу минем әле яңа гына уй. Мин әле генә гашыйк булдым бу һөнәргә. Мин уйлавымча, алып баручыга бигрәк тә рәхәт инде. Аның тел белеме дә яхшы. Ул берәр авыр әңгәмәдән дә дөрес юл табып чыгарга мөмкин. Һәм шуны сәйбәттер инде, аның теге югалып калмыйча, үз-үзеңне күрсәтеп белә, үз-үзеңә ышанган була ул кеше. Дөрес әйттең, тел белеме дә яхшы, рәхәт, башта бит инде тырышырга кирәк, укырга кирәк, аннан соң инде рәхәт булып китә. Менә син хәбәрче булсаң, кайсы илләрдән хәбәрләр җиткерер идең? Иң башта Татарстанда җиткерәсем килер иде, аннан соң инде башка шәһәрләргә дә күчеп китсәң буладыр. Менә Шаян ТВ каналын карыйсыңмы син? Шаян ТВ-ны инде мин ул канал ачылганнан соң инде сразу шуны карый башладым. Кем Шаян ТВ каналында иң яхшы алып баручы? Иван абый сез. Нинди тапшыруны алып барам? Сез яшьләр тукталышын алып барасыз. Һәм тагын берсе бар иде, хәзер. Бергәләп өйрәнник тапшырган. Яшьләр тукталышын алып бардым, хәзер инде бергәләп өйрәник. Һәм син менә кара, нинди Шаян ТВда эшләсәң, нинди тапшыруны алып барырга теләр идең? Мин Шаян балалар тапшыруын алып барырга теләр идем. Сезгә конкуренция. Бирбишне. Үзең тагын бер. Демәк инде икенче этапка, икенче биремгә күчәбез. Һәм инде синең сәләтләреңне күрергә әзер. Мин бүген сезгә үзем иҗат иткән шигыремне тәкъдим итәм. Онытылмый ул көннәр. Сугыш, үлем, җаным иши минем. Уйларга да хәтта куркыныч, көрәш авыр булган. Шулай да бит югалмаган өмет, ышаныч. Тормыш йөген тарткан ялгыз хатын ләгънәт укып ачы язмышка. Ул озаткан ирен бердән-берен яу кырына, каты сугышка. Ана озаткан газиз баласын, шибәр кызлар сигән ярларын. Һәр көн туган сайын көткән алар өч почмаклы сәлам хатларын. Тик өметләр генә акланмаган. Яу кырында калган бик күпләр. Әле һаман көтә ак яулыклы ялгыз апалар, газиз ирләрен. Теләгем шул минем. Һич кайчанда шартламасын иде бомбалар. Туган якның тыныч җирләрендә шатланышып үссен балалар. Бетте, рәхмәт. Афәрин, чыннан да үзең яздыңмы? Әйе. Демәк инде Бик матур шигырь язу сәләте бар, текстларны яза беләсең. Демәк, дип уйлыйм мин. Гафу ит, менә мин ишетмәдем, сиңа ничә яшь? Миңа 15 яшь. 5 яшьтә шундый темага шигырьләр язу чыннан да бик әйбәт. Рәхмәт. Шада бик зур. Ишенче этапка күчәбез. Интервью. Рәхмәт. Минем Азали сиңа бер сорау бирәсем килә. Сер булмаса, син мәктәптә нинди билгеләргә укыйсың?
Мен биші білгілерінен оқырға тырышам, лекен енді қой шағында дүртлер де болырға мүмкін, үшілер де болырға мүмкін, әйе, үшілер де бар. Олар әзгіне, мен оларыны бишілерге түзетем. Онları мен үші олам, онları бишілерге түзетем. Иван абый, сіз бірінші тапқыр камера алдына неше яшта шықтыңыз? Бірінші тапқыр ол 2006 yılda demek nece yaş? 95? 11 yaş. Һәм Илдар, сиңа да бір сұрау бересім келе. Сен бірінші тапқыр камера алдында дулқынландың-мы? Әлі де дулқынланасың-мы? Хәзер инде дулкынланмыйм, ләкин беренче тапкыр дулкынлана идем. Һәм Сен дулкынланмыйсың, мен дулкынланам. Менә алып барушының тілі егерек боларға тиеш. Сен де әлі, әйдәлі бірмі, икімі тезеткіш әйтіп қаралы. Миш башында бишмәші, бишмәшінің биш башында, бишмәшінің биш башына ишіліп түшмәсін. айда хәзер мен әйтәм. Миш башында бишмәші, бишмәшінің биш башы, бишмәшінің биш башына ишелмәсен миш ташы. Әфәрин. Ятла бітіргенсің сен. Ятладым. Бик зур рәхмәт сиңа. Сен шуннан да әфәрин синен шул кадәр энергия ташып тора, хәтта безгә дә рәхәт булып китте. Рәхмәт, бик зур. Сиңа рәхмәт әйтсәң. Уңышлар телибез. Мин әзрәк кенә дулкынландым һәм хис кичерешләрем турында әйткәндә мин бик каты шатмын, чөнки алар белән эшләү инде зур тәҗрибә булды минем өчен. Аның шундай эмоцияләргә бай булган. Мин башта бигрәк. Син каушысы ба каушамысың? Каушысың. Ну яхшы кыз. Килешегез. Әйдә кыз аны иста калдырып. Һәм аннары карап. Сөйләмдә ошадым я. Озакка сузмыйча чакырып киләсе катнашучыбызны Руслан Әхмәтшин, Руслан Рәхимов, без сине көтәбез. Сәлам. Җөбргә әйттек. Хәлләр? Яхшы үзегездә? Бик яхшы. Бик яхшы. Инде үзең белән таныштырып кит. Мин дә үземнең исемем Руслан Әхмәтшин. Мин Казанның 10-нчы мәктәбендә укыйм, белем алам. 9-нчы сыйныф укучысы. Мәктәптә иң яраткан фәнең нинди? Физкультурадыр. Әле 9-нчы класска музыка дәресе, хәзер физкультура. Киләчәктә үзеңне кем булып күрәсең? Бәйрәмнәрнең алып баручысы булып. Без бүген бәйрәмнәрнең алып барышларын сайлабыз димәк. Әле синең кумирың бармы? Шул Элвин Грей. Менә камерага Радикка сәлам бирергә була. Менә бу камерага. Сәлам. Радик Элвин сиңа зур сәламнар. Шаян ТВ каналыннан. Икенче этапка күчәбез, сәләтләреңне көтәбез. Мен үзем теге мәктәптә инде пародия белән танылгач, хәзер инде сезгә дә пародия куеп китәсе килә. Саламат, брат, иштеңме әле? Дәресләре. Дик, бүтән тан пенсияны сын айткан. Дик, шуларда бесе 7 жыл бар, шықса. Дик, саламат. Ай, булмый бит инде. Хәзер миңа да, сиңа да. Мен сені Уфаға ішке ойнаштырып бармақшы. Әйді, жүзкіліп, салата гонщик бұларақ енді рөл артына отырған, қамда енді бұлар шығып кеткендер Қазанны, Татарстаннан шығып кеткендер, баралар екен, баралар Башқұртстанға кіргендер, дүртелеп бар артында 2 шумадан тұтып, дәпқа табай басып тұра. Бұлар аптырап тұптағандар енді. Салават абы енді баштаған сөзі. Дәпқат. Едіп. Дик басып тұра, қоя барасың. Барамды қойтамын, мен бермеймін. Бекзір рахмет сіңа шынан да Салават абыға, дарабыға да Нәфқат абыға тоғышлары да ұшаған. Мен қалса супер. Бик қызық болды. Қызық болды ма? Көріп алдық бейтін. Бекзір рахмет, қазір енді сенен интервью күтәбіз. Үшінші этап. Үшінші этап, айы. Башта енді қызларға yol берек. Әйді. Бірі, сіз көбірек енді ненде шақыслардан интервью аларға тілейсіз? Білесің мен, менің өзімнің көмірлерімнен интервью аласым келем. Мәселен, ол... Ұныттың мәлі? Ұнытмадым. Мәселен, ол
Гүлә Сафарова. Оңашлар эшләрендә хәзер инде Илдарга сорау бирик. Илдар, шушы яшь вакыттан ук инде эшләргә сиңа авырмы, кыенмы, ничек? Yok ağır түгел. Әміне бірінші тапқыр келгеш ауыр иде, білесіңме? Яр. Хәзер җиңелме? Қазір жеңілірек. Хәзер инде сезгә сорау биреп китим. Менә хәзер Сәләт дигән лагерьлар бар бит инде. Шаян ТВ лагерен оештырырга бер инде уйлар бармы? Миндә уйлар күп. Мөмкинлекләр генә булсын, мин ашар идем. Мен де ашар идем. Син ашасыңмы? Илдар лагерьне аша. Шунда җыйнабыз. Партнерна булырсыз. Все, сорауларым бетте. Руслан, бик зур рәхмәт. Менә интервьюдан чыгып шулай ук берничә инде катнашучыга әйттек. Интервьюның башы, ахыры булырга тиеш. Әмма сорауларың бик кызык. Оригинал сораулар әзерләнеп килгәнсең, күренә. Шулаймы? Әйе. Бик әйбәт күлдерттең безне. Күлдерттең безне. Бик зур рәхмәт сиңа, Руслан. Рәхмәт. Афәрин. Телевизордан карап отырганда бигрәк теге каушамыйсың кебек, әмма уже инде үзең сәхнәгә чыккач, как бы инде әзрәк каушау да бар. Һәм инде борчыласың, жюри нәрсә дип әйтер икән дип. Бик ошады пародиясы. Бик әйбәт сөйләде. Юк, үзе каушап калмады. Сораулар ошады менә, сораулар бергә. Әйе. Сораулар әйбәт бирде. Русланның киләчәге зур. Актив, заманча, креатив. Супер, мен ашады. Мен анда ашады. Мен де ашады. Бик шәп егет. Келесі катнашучыны чакырабыз. Диләрә, Мөхәммәд Галиев, рәхимет Диләрә. Сәлам, Диләрә. Сәнсез ничек кайфыгыз? Әйбәт. Бик шәп. Үзеңдә ничек? Бик әйбәт. Хәзер инде үзең белән таныштырып кит. Мин Мөхәммәтгалиева Диләрә, миңа 12 яшь. Мин 14-нче гимназияның 6-нчы сыйныфта һәм музыка мәктәбендә фортепиано классында укыйм. Мин бик биергә яратам һәм бию түгәрәгенә йөрим. Еш кына мәдәният йортында һәм мәктәпләрдә концертлар алып барам. Мин Шаян ТВ каналын бик яратам һәм минем иң зур хыялым Шаян ТВ тапшыруын алып барырга. Нинди тапшыруны сайлар идең? Шаян балалар. Гөлшаян балалар минем тапшыруны бер кешеләр алып барырга хыялланмый. Менә күз алдына китер, мәктәптә дәресләр тәмамланды. Синең буш вакытың бар. Менә шушы буш вакытыңны ничек үткәрер идең? Мин түгәрәкләргә йөрим бик күп, шуңа күрә түгәрәккә барыр идем. Түгәрәкләр тәмамлангансың. Менә синең ял көнең, менә ял көнеңне ничек үткәрәсең? Пианинода уйнар идем. Гел. Нинди укымышлы кыз. Юк, менә. Мин кроватьта ятар идем. Шаян ТВ каналын карап. Ну, мин ашар идем. Ашарга яратам. Ашарга яратасың. Яратам мин шундый кызларны. Мин дә яратам. Сез бергә сөйләшеп килгәнсез. Бана буена улайта. Шуям балаларга тапшырырга кирәк. Сез безнең бер генә. Әйе. Сез безнең иң шәп. Без эзлибез алып баручыларны гына түгел, хәбәрчеләрне, гомумән журналистларны. Журналист текст яза белергә тиеш. Менә син иншаларны авыр язасыңмы? Юк, миңа әйбәт. Димәк, җиңел. Текстларны язарга син әзер. Әйе. Алайса, инде Әйдәгез интервью алып. интервью кешәбезме? Әйдә. Минем бар бер яраткан журналистым Алла Михеева. Шуңа күрә минем сорауларым әзрәк кенә аның шикелле буларак. Менә соравым сезгә, Иван. Сезнең бер айда ничә корпоратив үтә? Мин гомумән корпоративларны алып бармыйм, төрле чараларны алып барам. Качак ничек була? Бер айда бер концерт, икенче айда 15 концерт. Шуңа күрә менә концерттан концертка кадәр яшибез инде без һәрвакыт. Ярар, рәхмәт. Менә хәзер сорау Азалига. Азалия, менә синең нинди яраткан мәктәптә предметың? Мен мәктәптә математика фәнен яратам, чөнки мен логик биремләр шишәргә, мәсьәләләр шишәргә бик яратам. Һәм әлеге математика фәне миңа тормышта бик нык ярдәм итә. Рәхмәт. Мин математиканы яратмыйм. Мин дагы.
Мин яратам. Мин кыз кеше. Хәзер сорау сиңа Илдар. Синең иң яраткан ашамлыклы? Бөтенесен әйтимме? У минем 3 бар. Эш. Яраткан ашамлык бар. Әйдә. Күп инде. Ботка. Икенчесе спагетти һәм пельмени. Оригинал сораулар, үзеңдә бик шибәр. Рәхмәт. Быел кызыл монды да. Ахырсы. Аңлыйм мин, барлык кызлар да кызылдан киенгән. Шуннан да син бик актив, каушап калмыйсың, шулаймы? Бер яисә 2 тизәйткеч әйтеп кара әле. Ярар, хәзер. Абага бәшембәрдән баганага. Андый тимәли бибәдә дә бар, нәфидәдә дә бар. Би була. Бип җибәрсә бәйт була, менә дигән мәй була. Зитсең бик яхшы. Мин андый тизәйткечне белмим дә. Дөресен әйткәндә. Менә ни өчен без тизәйткечләрне әйттерәбез безнең катнашучыларыбызга. Журналистның алып барышның бик яхшы дикциясе булырга тиеш, чөнки нәрсә сөйләгәнеңне тамашачылар аңларга тиеш. Синең дикцияң бик яхшы. Сорауларың бик оригинал, хәтта минем бераз каушап калдым үзем син сорау биргәч. Оригинал сораулар теге гади булмаган. Рәхмәт. Шуңа күрә син яхшы, син шибәр, диксең әйбәт, син миңа калса инде бүген үк эшләргә әзер. Шаян каналына. Бик зур рәхмәт сиңа, сиңа уңышлар телибез. Һәм Шаян каналында көтәбез. Рәхмәт Диләрә. Мин кем жюри буласы белмәдем. Шуңа күрә хәзер үзем сорауларны уйлап әйттем. Әлбәттә мин аларны таныдым. Монда алар тагын да шаян. Минемчә, аңа кыйрак булырга кирәк. Һәм барысы да әйбәт булачак. Һәм барысы да әйбәт булачак. Әйе. Вай ул шәп кыз. Шәп кыз, шәп. Бик шәп кыз. Ошарга да яратам. Хәзер мин сезгә бер уен тәкъдим итәм. Киләсе катнашучы кем булыр икән? Егетме, кызмы? Егет, мин егет. Мин кыз энергетикасын сизәм. Кыз Син теге ни? Экстрасенс. Менә хәзер белербез һәм ул чыккач Бурылырбыз. Бурылырбыз, әйе. Киләсе катнашучыны чакырабыз, рәхим итегез. Кем икән ул? Кем. Тизрәк беләсез. Бурылырбызмы? 1, 2, 3. Сәлам. Сәмсез. Хәлләрегез ничек? Әйбәт. Синең ничек? Бик әйбәт шул. Димәк инде үзең белән таныштырып кит. Мин үземне шигырь формасында таныштырасым килә. Әйдәле. Хәерле көн диеп башлыйм әле. Таныш булыгыз, мин Лия, мин тауларның патшасы. Күзләремнән нур сибелә, чын табигать баласы. Туган яктың шишмәләре миңа моңнар иңдергән. Татар теле яратуы бишектән үк бирелгән. Үзем сылу, үзем иркә, үзем бию остасы. Җырларга да яратам, мин табигать баласы. Хәзер мин 2 җөмләдә сезгә ачыклап төп фикерен әйтәсем килә. Мин табигать, мин тауларның патшасы, чөнки минем исемем төрле тауда яшәгән хайваннарны белдерә. Соңгы җөмләдә мин әйтәм, мин биим, мин шишмә студиясында биим, һәм менә 1 ел элек музыка мәктәбен бетердем, фортепианода уйнадым, шуны әйбәтләп тамамладым. Хәзер инде мин биюгә йөрим һәм Чулпан театр студиясына йөрим. Анда без төрле спектакльләр куябыз, менә закламый бер конкурска барабыз, менә. Үземә миңа 14 яшь, мин 8нче класста. Рәхмәт. Мин хәзер үземне Камал театрында күбрәк хис иттем. Шуннан да шундый спектакль күренеп тора театраль студияда укыганыңнан. Син димәк шигырьләр язасың әллә? Син үзең яздыңмы? Бу шигырьне мин әнием белән язган идем. Әниләр һәрвакыт безгә ярдәм итә. Менә син үзеңне нинди мультгерой итеп хис итәсең? Мин үземне храброе сердцедан Мирида буларак хис итәм, чөнки ул шундый көчле, чөнки мин спорт бик яратам. Менә мин кыз булсам да мин футбол уйнарга бик яратам. Бик менә шундый зур хисләр уйнаганда шул туп белән. Менә шуңа Мирида ул шундый көчле, ул анда
Отта йөгерергә бик көч кирәк. Шуңа күрә мин Мирида принцесса шикелле булырга. Принцесска. Мен калса безнең Эльдар Лунтик, мен Карлсон, ә син Чебурашка. Үзәкте. Чебурашка. Менә мультикта бер дә каушама, без сине ошамбыз. Мин генә. Син ошыйсың. Шисең киләме әле? Кабып алырга. Минем Ул пилмен түгел. Ярый аңладым, димәк ошамыйм. Нинди сорауларыгыз бар? Минем бер соравым бар. Киләчәктә син үзеңне кем булып күрәсең? Мин үземне киләчәктә сәнгать кешесе буларак күрәм. Булмаса инде табиб, менә шундый ике Бүген тагын табиб. табиб, миңа шулай әйтәләр инде, бәлки сәнгать булмаса табиб булар. Менә шундый ике бер-берсенә карап, ниндидер һөнәрләр, берсе табиб, берсе сәнгать кешесе, шундый төрле-төрле. Шундый. Хәзер мин. Әйе. Минем ике соравым бар. Беренчедә син Шаянтовны карыйсыңмы? Карыйм. Менә кара, син Шаянтовда эшләсәң, нинди тапшыруны алып барыр идең? Мин монда эшләсәм, мин бәлки уймак, бәлки банка, мин карадым да бераз, миңа әйткәннәр иде, шул бик шундый кызыклы диләр миңа. Әйдәгез инде хәзер икенче биремгә күчәбез һәм сәләт синнән. Мин Фатих Амирханның ай өстендәге Зөһрә кызны сөйлим. Әнә шул тулган айга карагыз әле. Ул шундый түгәрәк, шундый бөтен, шундый тулы һәм якты. Ләкин аның яктысында әллә нинди бер моң, бер уйчанлык, бер кайгы бар. Алар акрын гына кешенең йөрәгенә килеп бәреләләр дә, акрын гына, аз гына, йомшак кына итеп, җанны, күкрәкне кысырга тотыналар. Кысалар, аннан соң әллә нинди бер туман белән каплап моңландыра. Уйга төшерә, әллә нәрсәне сагындыра, әллә нәрсә өчен кайгыртыра башлыйлар. Беләсезме, ул ай бик карт бит инде. Ул безнең бабаларыбызны гына түгел, аларның бабаларын да күргән. Үзенең биек урыныннан алар ниләр эшләгәнен, ниләр төзегән, ниләр бозганнарын, ничек дөньяда торганнарын, һәммәсен карап торган. Афәрин. Театр актрисасы. Хәзер инде өченче бирем безнең интервью. Һәм без кызыклы сорауларны көтәбез. Рәхмәт. Беренче сорау сезгә, Иван абый. Сез кичкенәдән үк алып баручы булырга хыял идеме сездә? Дөресен әйткәндә, үзем дә хәтерләмим кем булырга хыялландым. Миннән өлкәнрәк абый апалар теге космонавт булырга хыялланган иде. Ә мине ничектер менә мәдәният, сәнгать үзенә тартып алды. Белмим ничек килеп чыкты. Шуңа күрә мин беркайчан да алып баручы булырга хыялланмадым. Ул үзе килеп чыкты шулай. Рәхмәт. Азалия сиңа сорау. Менә мин театрда үзем уйнаганда, мин белмим ничек ул күренә безнең хәзер тамашачы ничек күрә аны. Менә син театрга йөрисеңме? Син анда анда уйнаган актерларны нинди хисләр сине туа, менә аларны күргәндә анда? Мин үзем театрда уйнамыйм, ләкин бездә ел сайын мәктәптә театр фестивале уза, анда мин сыйныфыбыз белән уйныйм. Ә булай театр караганда мин актерларга карап, үзем дә хисләнәм, үзем дә уйланам. Мәсәлән, ниндидер нәрсәгәдер өйрәтә икән, мин башымда истә калдырып, киләчәктә дә аны истә тотырга тырышам, чөнки шундай җәмгыять урыннарына барып, үзең дә шундай күп эмоцияләр җыясың һәм күп белемнәр җыясың. Рәхмәт бик зур. Һәм сиңа сорау. Менә син монда алып баручы һәм син мәктәптә укыйсың. Сиңа ул комачаулыймы? Юк, комачауламый. Әйбәт укыйм.
Монда эшлим, бик әйбәт миңа. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бер генә киңәшебез бар, бер кашында каушама. Без үзебезнекеләр әйткәнемчә инде сине беркемдә. Беркемдә тешләмәсен. Без сине ашамыйбыз, каушама. Менә режиссер әйтә, камера сине ярата. Син дә камераны яратасың димәк. Алга таба да зур уңышлар телибез. Күрешүебезгә бик шатбыз, танышуыбызга бик шатбыз. Менә калса, бер сорауым бар иде. Менә банканы алып барыр идем дип әйткәнсең, менә банкада нинди биремне өстәр идең? Сез башта мине сайлагыз, анарсы мен сезгә биремне әйтәм. Сез беренче булырсыз, Сиван абый. Сөйләштек. Мин икенче булырмын. Икенче. Бик зур рәхмәт, Сиңа алда уңышлар телибез. Рәхмәт. Менә калса, бер-ике тапкыр эшләсәң, һәрвакыт ни белән килә бит ул? Тел байлыгын арттырырга кирәк. Аңа тәрәзә янында менә бик күп сөйләргә кирәк үзенә белән. Көзге янында, тәрәзә янында Тәрәзә. Тәрәзәгә кара. Сәлам, минем урамым дип сөйләргә. Агач исә Тәртипле кыз. Шул эш алып барышы булганда, жюри алар шундый яхшы, шундый күңелле, кызыклы. Мин андый буларга телим. Шуңа күрә мин кастингка килгәнемә бик шатман. Менә хәзер тагын бер катнашучы була, ир-егет. Аны көтәсең? Көтәм. Каршы алабыз. Хәким Рәхимет. Сәлам! Хәлләр? Әйбәт, үзегезне ничек? Безнең әйбәт. Бездә дә әйбәт. Әйдә, инде үзеңнең белән таныштырып кит. Исәмсез, хәерле көн. Сезгә миннән күп сәлам. Ассаламу алейкум дип исәнәшә беләм. Хәким минем исемем. Матур гына малай мин. Уйныйм, биим, рәсем ясыйм. Азрак шаяртам да мин. Яратам мин гаиләмне. Әти белән әнине, энем белән сеңлемне, безнең әни песине. Әти белән әнинең мин олы уллары. Энем белән сеңлемнең иң зур ярдәмчеләре. Җырла дисәгез җырлармын, кирәк булса биермен, 70 төрле һөнәр да аз минем өчен диярмен. Саф һавада йөрү кирәк, мине дә язмыйм изрәп. Чаңгыларымны алам да мин йөреп кайтам җилфердәп. Дзюдога да йөрим әле, бассейнда йөзәм. Әти белән чакрымнарны җилдә йөгереп үтәм. Тагын нәрсә әйтим инде? 11 яшь тулды миңа. Көн сайын укырга барам, 4-ле, 5-ле аларга. Карагызчы, киеп куйган киемнәрем, карагызчы бик матур. Татар киемнәре киеп йөримен мин бик горур. Әфәрин, образың бик матур. Артыңнан берәр кеше куармы сине, юкмы? Ашыкма, Хәким, ашыкма, каушама, барысы да яхшы булыр. Хәким, менә сиңа ничә яшь дип әйттең? 11. 11. Менә син үзеңне 30 яшыңда ничек күрәсең? Кем булырсың, бәлки? Минем шигыремдә әйткәнчә, мин дзюдо белән шөгыльләнәм һәм мин үземне бренди бик дзюдоист шикелле хис итәм. Аңлашылды. Нинди ШНТВ каналында нинди тапшыруларны яратып карыйсың? Кичке әкиятләр яратам карарга. Аннары акыл батыл яратам һәм яшьләр тукталышы карыйм. Яшьләр тукталышы. Яшьләр туташым бер. Бәлки шәм балаларны да карыйсың. Сораулар сездән? Син үзеңне нинди мультгерой дип хис итәсең? Кайчан ничек нинди мультик караганда? Менә Маша белән Аю мультфильмда син кем? Бүреме анда, Аюмы? Бүрегә генә шагандыр. Бүрегә шундый характер. Аңлашылды. Азале? Менә мин бөтен кешене туйдырганмындыр инде үземнең тизәйт кешеләрем белән. Әйдәле син берәр тизәйт кеше әйтеп кара әле. Әйдә. Миш башында 5 мәче, 5 мәченең 5 башы, 5 мәченең 5 башына миш килеп төште, миш башы. Миш таш. Афәрин. Миш башында 5 мәче, 5 мәченең 5 башы, 5 мәченең 5 башына ишелмәсен 5 ташы. Үземдә бутап. Үзеңдә булып каласың. Әй ул.
Әйде, бұт олмасын. Биш башында биш мәші, биш мәшінің биш башы, биш мәшінің биш башына Мен әйтіп татырым. Хаким, әйде екінші биримге көшеміз. Нендей сәләтлерің бар? Өзімнің ғымырымдағы бір қызық хикая. Әйде. Біздің хисап дәрісі еді. Шында мәктәпнің директоры кірді де хам айтты, балалар, сізде яңа оқушы Алина, шунан Алина сыйныфқа кіргештін менің сыйныфташның Ришатның көзлері білмейм қияш шекілі болды. Ол кешілерін жықлай алмаған. Ол шул Алинеге ғашық болған бұғай. Шуннан соң ол өзінің досындан, Әминеден сұраған, Әмине, қаралы, мен Алинеге киноға барыға Ул риза булырмы минем белән киноға барырга дип сораган Ришат Әминәдән. Анара Әминә әйткән, белмим, сорап карап, Ришат тиз генә өенә киткән киенергә. Шул вакытта Әминә Алинәнең фатирының номерын белеп тиз генә аның янына киткән дә һәм звонокка баскан да кочкан. Шулай шул вакытта Алинә ишекне ачкан, шулай 4 тапкыр эшләгән дә һәм кочкан. Шуннан соң Ришат килгәчтен, ул звонокка басып Алинаны чакырган. Алина аны ишекне ачып, "Ләктеңме?" Аның кулынан букетларын алды да, аны кыйнап подъезддан кыйнап бетерде. Шуннан соң Ришат җылый-җылый өйгә кайтып киткән. Шул вакытта Амина тиз генә аның артыннан җигергән дә һәм сораган, "Нәрсә, Ришат, булдымы?" Аннары Ришат әйтте, "Юк, булмады", җылый-җылый. Аннары Амина әйтте, "Ришат, беләсезме нәрсә? Киттек кинога." Аннары Ришат әйткән, "Киттек." Әминә шул вакытта Ришатны үзе яраткан икән, шуңа күрә Алинәне шундый хәлдә калдырган. Фәрин, мескен Ришат. Бу тыны Ришат төхватылын турында түгелме? Юк. Бу шуннан да синең тормышыңнан алынган. Хәзердә кинога йөриләр икән. Хаким, бик зур рәхмәт. Берничә киңәш, син бик ашыгасың. Менә журналист алып баручы хәбәрче үз фикереңне тамашачыга аңлаешлы итеп җиткерергә тиеш. Кайбер моментларда без аңламый калдык синең әйткән сүзләреңне, шуңа күрә ашыкма. Менә ашыкмасаң, син алда әйтергә теләгән сүзләреңне дә уйлап аласың. Әйе. Дөрес әйттем? Дөрес әйттем. Әйе. Һәм шулай синдә менә шундай уйлаганда шундай сүзләр килеп чыга. Андый сүзләрдән шын профессиональ журналист арынырга тиеш. Менә ашыкмасаң, барысы да яхшы булачак. Каушама гына, яме? Ярар. Карале, син журналист кем ул? Ул нәрсә белергә тиеш? Әйтәлесең, Харисин. Ул белергә тиеш ничек кешеләр белән аралашырга, кайда ничек эшләргә һәм тагын бүтән күп нәрсәләр мин белмәгәннәр әле. Белерсең, әлбәттә. Хәзер менә сынап карарбыз нинди син журналист икәнеңне. 3нче этапка күчәбез, интервью. Ярар. Сез нинди һөнәр белән шөгыльләнәсез? Кем? Бу Илдарга сорау булсын. Мин фортепианода уйныйм. Шантовда эшлим һәм укыйм инде, нәрсә инде. Спектакльләрдә уйныйм. Мин бик күп сиңлем белән утырам, аның белән уйнарга яратам. Күп кырдашасыз. Син яратам аны. Хаким, син аякларың белән йөрисең, син биргә яратасыңмы? Юк. Юк? Аңлашылды. Булай гына сораудым. Давам. Сез нигә бу һөнәр белән шөгыльләнә башладыгыз? Бу Азалига сорау булсын. Беләсеңме, мине кечкенә чактан ук сәхнә, менә шундый сәхнә кешесе дип әти-әнием дә күрде инде, әби бабаларым да. Һәм инде 1нче класска җиткәч, мин дә шигырьләр сөйләдем, җырлар җырладым, үземне күрсәттем һәм шуны
күреп, минем укытучым менә монда Шаян ТВ-га җибәрде дә инде. Яхшы икән. Ярар. Өченче сорау. Бу Иван абыйга сорау булар. Сез үзегезнең һөнәр өлкәсендә нәрсә эшләдегез? Алып барышы һөнәрендәме? Әйе. Нәрсә эшләдем? Башта укыдым. Профессионаллардан үрнәк алдым. Аннан соң бераз эшләп алгач, инде үзем дә дусларыма кайбер дәресләрне бирдем. Киңәшләремне менә бүген дә безнең барлык катнашучыларыбызга кичкенә генә киңәшләр бирәм. Каушама, Хәким, син бик каушыйсың. Һәм ашыгмадыңда аны ашыгасың син. Ярар. Дәвам итәргәме? Сорауларың булса, без әзер. Ярар. 4нче сорау. Бу кемгә булсын икән? Давай Илдарга булсын. Синең гомереңдә берәр бик кызыклы хәл турында сөйләп кит әле. Миңа әни текстлар бирәйме? Мин аны концертта буларга тиеш идем. Әни текстлар бирә, мин аларны ятлыйм. Әни әйтә, әйдә тизрәк ятла. Мин күпме көтәм дип әйтә дә. Мин әйтәм, әни иртәгә инде кирәк. Ойда. Син туту. Bir aydan sonra min anda konsertта выступать иттем. Мин аны ашыгып ятладым. Ятлап бетердеңме? Ятлап бетердем. Афарин. Минем дә шулай булган бар иде. Хәким, сиңа бик зур рәхмәт. Алга таба да зур уңышлар телибез сиңа рәхмәт. Без сиңа алкышлыйбыз. Пока. Минем гомеремдә бу беренче тапкыр һәм бу минем гомерем өчен бик зур нәрсә. Беләсеңме, бик күп ашыга менә аны аңа кирәк эшләргә, ашыкмаска. Аның тиз генә әйтеп бетереп, аннары булды дип китәргә. Менә әни әйтә, автоматикага күчмәлдәр. Сез малайлар һаман шундый, син дә шундый бит. Юк, мен хасәттәге менә шундый хәсәттәге кросс йөгергәннән соң тә килде дә. Дуслар, безнең кастинг бүгенгә тәмамланды. Беләсезме, безгә 100дән артык гариза килде. Һәм берничәсен генә без бүген карадык. Әйе, һәм истә калдырырга тырыштык. Һәм без аларны Тиздән шундый көтеп калабыз. бик тиздән без аларны күрәбез. Безнең кастинг дәвам итә.